Шәндерюжім Үйіншече еспірден Кел-колар бек сүнетінші хуле. Шулым бидір, шумыр бидір талбанза, санбада эбершим гарна шабанза. Давид Тухманов белән Владимир Харитонов иҗат иткән День Победы җыры һәркемгә таныш. Безнең җиңү көне акциясенә бәйле ул үзгә яңгыраш алды. Идел буе федераль округы регионнары җырны бүген беренче тапкыр чуваш телендә ишетте. Чувашияның халык шагыйре Юрий Семендер җырны туган теленә әлеге проект өчен махсус тәрҗемә иткән. Сложная ритмика и мелодия сложная, и текст непростой. Поэтому и при переводе на чувашский язык трудности были. Однако несколько вариантов сделали, и получилось, можно сказать, текст сейчас поется. Свободно поется, хорошо. Моңа кадәр җыр мордва, мари, удмурт, башкорт, татар телләрендә яңгырады. Акциягә Идел буеның 14 регионы кушылды. Без күршеләребез турында күбрәк мәгълүмат алдык. Сугыш чорында Татарстан Республикасына 70тән артык фабрика һәм завод эвакуацияләнгән, 50дән артык эвако-госпиталь эшләгән. Информбюро директоры Юрий Левитан сугыш чорында мәгълүматларны Куйбышевтан җиткереп барган. Бабаларыбыз батырлыгы, илебез һәм халкыбыз белән горурлану хисләре көчәйде. Чувашиядән сугышка республиканың 5тән 1 208 мең кеше китә һәм һәр икенче кеше яу кырында ятып кала. За годы войны с территории Чувашии на фронт ушла 5-я часть населения республики, а это 208 тысяч ее жителей. Каждый второй не вернулся в родные края. Җырдагыча без бу көнне булдыра алганча якын айттык. Кемдер сугыш кырында, кемдер заводта яки басу-кырларда хезмәт куеп, җиңү көнен якын айтуга үз өлешен кертте. Чувашиядә ана ышанычын һәм ныклыгын гәүдәләндерүче һәйкәл бар. Һәйкәл Татюк Кинеми истәлегенә куелган. Крестьян хатыны Татьяна Николаева фронтка 8 улын узата. Аларның берсе генә туган җиренә әйләнеп кайта. 75 ел үтсә дә җиңү көнендә һаман да күзләрдә яшь. Чувашия Республикасы эстафетаны Киров өлкәсенә тапшырачак. 9 май көнне җырны проектта катнашкан бөтен музыкаль коллективлар башкаруында ишетәчәкбез. День Победы! День Победы!